Матур сөйләшсен дип, нинди шигырь өйрәткәннәр. Мич башында биш мәче, биш мәченең биш башы, биш мәченең биш башына ишелмәсен мич ташы. Ашны ничек ашарга кирәк? Өлкәннәр ничек аңлатканнар? Утыр бәбкәм ашарга, түгеп чәчеп ашама. Тәти утыр табында, алдыңа күл ясама. Ипи валчыгыңны койма, аяк аска ташлама. Карга боткасы түгел бу, аяк үрә ашарга. Син бу җырларны, сүзләрне хәтерлисеңме? Ни өчен? Ул вакытта син нинди булгансың? Сиңа нинди юллар ошый? Ятла да әниеңә сөйләп күрсәт.